Мен Казан шәһәренең Царицыно бистәсендә Диния ханымның бакчасында. Диния ханым инде күп еллар виноград үрчетү, виноград үстерү белән шөгыльләнә. Әйдәгез Диния ханымның үзе белән танышыйк әле. Хәерле көн, Диния ханым. Хәерле көн, сәнмесез. Сөйләгез әле, менә виноград үстерү авырмы, җиңелме Татарстан шартларында? Бу шөгыль белән мин 2009 елдан бирле шөгыльләнәм. Аңгырча Изабелла дигән генә сорт бар иде. Хәзер инде күп сортлар бу безнең шартларга яраклы. Срок созревания дип әйтәбез инде, җитештерүне анда кыскарак. Шунлыктан алар баллы була алалар. Ну, аның өчен, конечно, бераз тырышырга кирәк. Узганда киткән утыртаканда 1-3 ел пакайлар бәләкәй карарга кирәк, чтобы тамырлары яхшы үссен и формалашырга тиеш. Әгәр дә пасенкасын үзеп итеп бармасагыз, только яшелгә генә бирә дә виноградка көче калмый. Бездә барыбер кояш әле көньяктагы кебек түгел, шуңа күрә пасенкаларын шеметеп торабыз. 2 яфрак калдырып шеметәбез. И усикларын да шеметәбез. Усикларындалар мыекчалар алар кирәк, только дикий природада, ә без параллельно менә шпайлерга бәйләп куябыз да, җипмәндә проволокама, тимер чыбыкны шуңа бәйләп барабыз. Санала, что 3 мыекны, 3 усикны туйдырасы энергия 1 гроздьга җитәди, 1 бәрчәгә җитәди диләр. Диния ханым, менә бу нинди сорт виноград? Менә бу супер элита плотный дип әйтәләр. Безнең монда элекеге председатель кайсыдыр ишек алдында күргәндә, шуны үзе атаган. Аны хәзер Минский розовый дип әйтәләр. Бу сорт әрсез, Изабелла тәме бар. Ну, срок созреваниесе кыска булганлыктан, ул бездә җитешә, баллы. Намны бу баллы Изабелла. И бәрчәләре дә, җиләкләре дә зуррак. Кем бик каты эшлисе килми, бәрчәләрен саннарын регулировать итәсе килмәгән чиракта алырга бу сорт әрсез дип атала. Монда уже Заря не святая дигән. Заря не святая, это не святая елга исемен кушылган. Бу бик урожайный, тәмле сорт. Миңа бик ошый бу сорт. Артык күп үсми, бик каты шимитергә кирәк, конечно, барыбер усикларын. Ну, Нигә тәлгәшләр аста өстә түгел? Тәлгәшләр безнең условиядә, әгәр дә өскә нитәбез икән, безнең тәлгәштән соң 18 яфрак булырга тиеш. 1 килограмм бәрчәне туйдырыр өчен 18 яфракның өсте, поверхность, квадратный метр дип әйтәләр инде. Шул кирәк була. Шуңа күрә, әгәр дә аркалар мөмкинчелек булса, ясарга була. Но беренче, икенче, 5нче күзәнәктә генә бәрчә бирә торган. Күзләр. Шунлыктан аска шулай куябыз. Лазаны параллельно бәйләп куябыз. Лазадан побиклар китә. Побикта яңа чыккан побикларда гына җиләкләр була. Көз көне алар, конечно, аннары киселә. Только 2-3 генә һәрбер рукава диләр инде, рукавага 2-2 лаза калдырып шулай кисәбез. 75-80% көз көне киселә. Менә бу Юлиан. Бик эре сорт. Быел әзрәк кенә соңга кала, розовыйлана ул. Әлегә яшел тора, шулаймы? Әлегә әз генә төсҗыя башлаган. Быел йылы да бик кызык булды. Шунлыктан Быел виноградлар өчен нинди шартлар булды? Сезгә ошадымы быелгы шартлар? Өчен быел бик үк яхшы түгел. 1 айга җиләкләр соңга кала. Безнең уже августта ашый башлай торган җиләкләр, без только сентябрьдә. Виноград уңышы өчен эссе булу кирәк дип чыгылам. Эссе бик каты тоже ярамый. Эссе булганлыктан менә бер вакытна безнең быелгы елда эссе булды. Ул вакытта виноградның кожицасы диләр инде. Калын була. Шунлыктан средний температурасы булса, уртача температураны гына ярата. Ну, кояш, конечно, бик кирәк. Җиләк, үзем җиләге, кояш җиләге. Бу нинди сорт? Бу Виктория дигән элекеге күптәнге сорт. Әле мин урынтарлыктан инде аның янына бүтән Юпитер дигәнне дә утырткан идем. Ну, Виктория дигән сорттан берничек тә кутыласы килми әле пока. Хотя бер генә рукава калдырып та карадым. Бик уңышлы күп. Араларында бик күңелгә якын сортлар бармы?
Бар, менә Заря не святая бар. Диния ханым, менә бу трубалар ни өчен сезгә кирәк? Бу трубаларны калдырабыз утыртканда ук. Казыганда Ачсагыз анда су анда чыга. турба су салырга кирәк булачак. Ни өчен дисәгез, виноград ярата, чтоб пяточные корни диләр, инде төптәге тамырлары су белән питайтысын Сугарылсын, әйме? сугарылсын өчен. Әгәр дә өстән генә сибәбез икән, росаные корни диләр, поверхностный кореннар, өстәге тамырлар нитә дә, алар яз көз аларга зыян килүе бар, и виноградта начар үзен хис итүе бар. Шундыктан виноградның төбенә су төшсен өчен труба тыгып калдырабыз. Әгәр дә труба булмый икән, виноград утырткан җирдән бер 40-50 сантиметр, 60 сантиметр китеп чокыр казып, 40 сантиметрлы тирәнлектә шунда су салырга кирәк була. Ни өчен 40 сантиметр? Пяточные корни безнең Татарстанда 35 сантиметр җир уровеннан, җир өстеннән пяточный корень диләрен төп тамырларга хәтле 35 сантиметр алына. Это безнең нидәс. Юкта алар тирәнрәк утырта, потому что бик каты кояш кыздырганлыктан тамырлар жана. Бездә менә шул 35. Әгәр дә искәрәк утыртыла икән, тамырларга зыян килүе бар салкында, аскарак утыртылса, яз көне соңгарак уяна бу сорт. Үзенә тиешле срокта уяна алмый. Естественно, анда уже җиләкләр бирүе дә икенче төрле була. Сез әле виноградның уңышын җыйдыгызмы? Кайсы сорт виноградның уңышын җыйдыгыз? Супер экстраны җыярда уже бераз ашалган сортлар бар уже. Буны менә бу бик яраткан сортым минем Мускат Новошахтинский, но быел бу тәмне әле бик үк җыеп бетермәгән. Кайберсе тәмле, кайберсе ашырак. Менә мондыйлары ашырак шуңа күрә. Менә бу Велес дигән кишмишный сорт. Бу уже җыеп бетерелгән тәмле уже. Бу инде әзрәк кенә остаток безнең. Ничә төрле сорт виноград бакчагызда? Бу бакчада 33 төрле сорт. Бер 25 уңыш бирә, калганнары яшь сортларда бар. Һәрбер сортны уже бер 10 сортны кирәкмәгәнен, ошамаганын алып ташлаганнар булды. Ничен дисәгез, анда кайберсе авырга частрак ярата. Аннары кайберсе ошап бетмәде тәме белән. Шуңа күрә сортларны урын әз булганлыктан элегрәк утыртканнарны алабыз. Без как испытание диләрме, шуның кебек без берне утыртып карыйбыз, ошый икән калдырабыз, ошамый икән уже. Әнә ул Виктория күптән утыртылса да, аны берничек тә алып ыргытып булмый әле. Диния ханым, күрәм, сезне виноградлар бик ярата, сез бик уңган бакчачы, шулай бит. Диния ханым, әйтегез әле, күпләрне шушы сорау борчыйдыр. Виноградларны кыш көне ничек сакларга, алар туңмыйлармы? Буларның температурасы алар салкыннан битәр, почкалары обледенение диләр. Боз белән яңгыр булса, боз белән ката, и суларга бирми. Шуннан куркалар. Шуңа күрә без Агроспан диләр инде, Агротекс диләр, 120, 110 номер, 110, 120 номер белән каплыйбыз. 2 кат шуны каплыйбыз. Ну, бик каты баш-башын ачып калдырабыз. Анда каплый аны җитә. Бик каты төнәсән уже притите диләр инде. Роза кебек. Розаны да капласагыз чиреп чыга бит, шуның шикелле бу да артык капларга кирәкми. Ну, өстеннән каплап куярга кирәк. Салкыннан әзрәк куркалар бозланудан. Безнең Татарстан җирлегендә көньяк җимешләрен теләгән кеше үстерә ала. Бу проблема булып тормый. Проблема булып тормый, әз генә эшләргә кирәк инде, алай гына кайда да бар. Юкта тоже үзенә күрә эшләре бар, аерым безнекеннән күбрәк. Бездә үзенә күрә бер. Ну, кызык, бик мавыктыргыч. 3 сорттан башлаган идем, инде менә 33 сорт монда. Еще тагын бакчада 5-6 сорт, 8 манда уже.